Хания Фәрхи хәзер исеме ташка басылган инде 26 ел эстрада. Русча әйткәндә столько не живут. Эстрада шул хәтле мәрхәмәтсез урын бит ул бер караганда. Анда 5 ел балкыйсың да сүнәсең кызганычка каршы. Шуңа күрә әле без менә дөрес әйттегез. Салават Хания, Илдар абый да әйтте, Айдар каким-то образом без киләбез әле. Мин бик тыныш карыйм, мине беренче куйсалар да, уртада куйсалар да, ахырда куйсалар да, мин барып шул Хания булып чыгам. Аллага шөкер. Попробует. Ансың аңға айтмилар бит инде аны. Оештыручыларга айтып. Да. Дөресен әйтергә кирәк, миңа әйтмиләр, Ну, сәхнә артында андай теге чешпушларның ишетелгәне бар, колакка кирип чыгып китә. Ул миңа бер яктан керә дә, икенче яктан чыга. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.